келіпсіз. Эфирден алқар уақыты студияда Лина Хасеншина. Алтын алмалар турында әкиетлер финиш сызығында. Татнес компаниясы Ознақайда никахлашу сарайы түзей. Идеяң болса, проектны тұрмышқа ашырға мүмкінлік те табыла. Әлмәт мэриясы битлік режимін кері кіртті. Бұл хақта қарарыны Әлмәт районы башлығы Тимур Нугуманов қабыл етті. Онда башқарма комитетінің барлық қызметкерлерді халық білен ұшырашуларда һәм кеңешмелерді битлік керге тиежді белгілеп өтілі. Сақлау шараларының бұлуын Әлмәт районы аппараты башлығы Роза Афлатунова контрольда тұташақ. Бұл қарар санитар-эпидемиологик халінің нашарайы білен бейлі қабыл етілді. Статистика көрсеткенше бүгін 17 августа республикада 97 коронавирус білен зорланған кіші тіркелген. Алардың 66-сы хостаханеге салынған. Башқа темаларға. Ознақайда район башлығы Марсель Шайдулин қатнашында яңа никахлашу сарайы түзіліші бойынша күшіме кеңешме ұзды. Объектті үш тулы қуатына бара. Татнес компаниясы ярдәме белән башқарылған эшләр хакында Илмира Шәрифуллина дәвам итә. Проект буенча бина шәһәрдәге иң матур уникаль урын булачак. Гаилә паркы һәм җиңү паркы, чиркәү һәм мәчет. Буларның барысы да янәшә булуы бик отышлы, диде проект җитәкчесе Алексей Деревянкин. Как понимаете, объект должен быть очень красивый. Эстетичность – это основное. Әлеге объект бик матур булырга тиеш. Эстетик яктан якын килү төп функцияларның берсе. Һәм инде әлбәттә ЗАГСның административ өлешендәге уңайлык. Шунысын әйтә алам, подрядчылардан без бик канәгать. Стройбилдинг компаниясына рәхмәт. Работы ведутся качественно. Бүгенге көнгә стена күтәрү эшләре тулысынча башкарылган. Тәңгәл рәвештә мебель һәм башка җиһазларны кайтару буенча да эш алып барыла. Бүгенге көндә төзелеш эшләре план буенча тулы куәтенә бара. Әлеге эшләрдә барысы 36 кеше катнаша. Мондый масштаблы проект шәһәр өчен чын бүләк, ул Татнефть ярдәме белән тормышка ашырыла. Күрәшенеп та бу шундый матур изге урын булыр дип уйлыйбыз. Бу инде гаилә паркы, монда мәчетебез, монда менә харам төзелеп бетте. Шуңа күрә рәхәтләнеп, монда инде матур итеп гаилә белән матур итеп ял итәргә була шушы паркта. Монда инде язылышларга була, никах туйларын үткәрергә була, һәм инде балага исем дә бирергә була. Шулай бит, шундый изге урын. Шуңа күрә гаиләләребез нык булсын, ныклы булсын, тату дус яшәсеннәр, бер-беребезне хөрмәт итеп, балаларыбызны шулай матур итеп үстерергә, тәрбияләргә, балаларыбыз бәхетле булсын, күбрәк балалар тусын, күбрәк гаиләләр теркәлсен безнең районыбызда. Һәм Ознакайыбыз тагын да матурлансын, тагын да үссен. План буенча төзелешне ноябрь ахырына төгәлләргә ниятлиләр. Шуңа күрә биредә быел ачылу тантанасы да узачак. Илмира Шәрифуллина, Рамил Исламов, Рөстәм Акбаров. Яңалыклар вакыты Луш Әлмәт телекомпаниясы. Эфир уртасында файдалы белешмә. Иртәгә 18 августта шәһәрнең халыкны эш белән тәэмин итү үзәгендә эш бирүче көне узачак. Килүчеләргә Казандагы эш урыннары тәкъдим ителәчәк. Төягеш йөртүчеләр, кылдавчик, маляр, ремонтчы, слесарь, төзелеш остасы, тракторчы, токар, фрезерчы һәм башка вакансиялар кызыксындырса, шәһәрнең халыкны эш белән тәэмин итү үзәгенә иртәгә сәгать 10-га килә аласыз. Эш урынында укыту, тулай торак, армиядан кичектерү каралган. Эшкә дәгъва кылучыларның урта махсус яки югары белеме булу шарт. Татарстанның Яшьләр эшләре министрлыгы дәүләт яшьләр сәясәт өлкәсендә дәүләт идарәсен гамәлгә ашыручы дәүләт хакимияте башкарма органы булып тора. Һәм шуннан да яшьләр политикасын алга сөрә, яңа мөмкинлекләр турында районнарга да хәбәр итә һәм һәркемгә үсештә булырга һәм яңа үрләр яуларга ярдәм итә. Август айында барлык физик затлар өчен грант конкурслары старт алды. Ул иң кызыклы язылган проектларны сайлап алып гамәлгә куюны максат итә. Бик күп кешеләр сорау бирә бит инде. Менә ничек үткәреп була шундый чараны? Менә мин үземнең эшемне башлар идем. Ничегрәк менә нәрсәдән башларга дип әйм. Менә бүгенге көндә грант системасы, менә инде шундый конкурслар ярдәмендә шу инструментларны кулланып үзеңнең хыялыңа тормышка ашырга була. Гамәлдә булган кызыклы программалар белән шәһәребезнең яшьләр үзәгенә килеп танышырга була. Шулай ук дистанцион форматта интернет аркылы Татарстан яшьләр министрлыгының сайтында да бу эш буенча барлык мәгълүмат бар. Мәсәлән, бушлай нетворкинг, күнекмәләр үстерү һәм министрлар белән танышу өчен Татарстанда Верх республика конкурсына гаризалар кабул итү бара. Өскә 18 яшьтән алып 35 яшькә кадәрге яшьләр өчен үсеш алучы программа һәм стажировкалар системасы. Ул Татарстан Республикасының 6 ведомствосында һәм министрлыкларында стажировка узуга әзерлек, тәҗрибә һәм рекомендация
операциялар алуга юнәлдерелгән. Дәүләт граждан хезмәте өлкәсендә алга таба эшкә урнашу катнашучылар һәм аларның сәләтенә генә бәйле булачак. 13 ел эчендә конкурста 1000 ярымнан артык кеше үз сәләтен тикшергән. Оештыручылар катнашучыларның тарихын күзәтеп тора. Ел саен бәйге катнашучыларның теләкләрен исәпкә алып төзелә һәм республика яшьләренә беренче чиратта үсеш векторын аңларга, иң яхшы тренерлар белән бушлай үсеш программасы узарга, дәүләт төзелеше нигезләре буенча белемнәрен яхшыртырга, министрлар һәм гамәлдәге дәүләт хезмәткәрләре белән аралашырга, бөтен республикадан килгән яшьләр белән танышырга, министрлыкларда һәм ведомстволарда стажировка узарга һәм сайлап алынган юнәлештә прогрессив үсәргә мөмкинлек бирә. Конкурста 18-35 яшьлек Татарстан яшьләре катнаша ала. Барлык конкурс процедураларында һәм белем бирү программаларында катнашу өчен төп шарт Россия Федерациясе гражданины булу. Өскә республика конкурсы этаплап үткәрелә. Белем бирү программасы 24 сентябрьдә, министрлыкларда һәм ведомстволарда конкурс процедуралары 27 сентябрьдән 30 октябрьгә кадәр узачак. Катнашу өчен 16 сентябрьгә кадәр Резерв РТ сайтында гариза бирергә, шунда ук резюме тутырырга һәм ВКонтакте социаль шелтәрендә Вверх РТ хэштегы белән видео урнаштырырга кирәк. Мошенниклар Әлмәт халкын алдауларын дәвам итә. Бу юлы кыргылдарлар курбаны 84 яшьлек пенсионер, 37 һәм 35 яшьлек ир-ат була. 84 яшьлек ханымның акчасын кыргылдарлар резерв счетын күчерү тәкъдиме белән кулына алган. Ышанычлы ханым банкка бара, бөтен акчаларын кулына ала һәм билгесезләр күрсәткән счетка күчерә. Китерелгән зыян 200 мең сум тәшкил иткән. 37 яшьлек ир-ат интим хезмәтләргә заказ биргәндә алданган. Ул игълан хуҗасына 1500 сум күчерә. Тик аннан страховка өчен тагын 4500 сум акча таләп итә башлыйлар. Ул моның мошенниклар булуын аңлый һәм полициягә мөрәҗәгать итә. 3 ел элек үк гармун сатып алырга теләгән 35 яшьлек Әлмәтле интернетта тиешле белдерү тапкан. Сатучы белән элемтәгә кергән, алдан түләү сыйфатына 5000 сум һәм товар китергән өчен 1200 сум күчергән. Тик менә сатучы кинәт авырып китә һәм музыка коралын вакытында җибәрә алмый. Аннары ул озак командировкада була, алга таба телефон шалтыратуларына җавап бирми башлый. Аптырап тормыйча Әлмәтле ярдәм сорап полициягә мөрәҗәгать итә. Хәзерге вакытта бу хәлне барлык шартлары ачыклана, барлык эшләр буенча мошенниклык маддәсе буенча җинаять эшләре кузгатылган. Россия Ичке эшләр министрлыгының Әлмәт районы буенча бүлеге матбугат хезмәте материаллары буенча Алия Байрамалова яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Дәвам итәбез. 2018 елда Әлмәттә алтын алмалар турында әкият проекты эшли башлый. Җәмәгать киңлегендә сәнгать турындагы проект Татнефть компаниясе инициативасы буенча тормышка ашырыла. Ул татар төбәгенең эпос традициялары тарихы турында заманча сәнгать теле белән сөйли. Алтын алмалар турында әкиятның соңгы сезоны турында тулырак алдагы материалда. Бу елның темасы кайгырту. Һәр рәссам кайгыртучанлык турында уйлана һәм үзенең интерпретацияләрен тәкъдим итә. Например, забота о себе или забота о ближнем, забота о природе. Мәсәлән, үзең, якыннарың, табигать, кешенең шәхси яки җәмгыять тарихы, гореф-гадәтләр турында кайгырту, булар барысы да шәһәр халкы турында кайгыртуны һәм Әлмәттә, Татарстанда 5 ел эшләү дәверендә халык белән бергә тупланган тәҗрибәне тапшыруны метафорик рәвештә аңлата. Мы обрели вместе с жителями за 5 лет работы в Альметьевске, в Татарстане. Шәһәрдә инде 30-дан артык арт-объект булдырылган. Быел тагын 15-не ясарга җыйналар. Араларында 5 мурал, 7 объект һәм җирле халык белән берлектә эшләнгән кеше әсәрләренең тагын бер төркеме дә планлаштырыла. Шундыйларның берсе бәйләнгән граффити. Шевченко урамы 182-нче йорт янында мәскәүле рәссам әлмәтлеләрне бәйләргә өйрәтте. Я родилась в Венгрии, но живу в Москве. Я художник по вязанию и уже много лет использую вязание. Мин Венгриядә тудым, Мәскәүдә яшим. Үзем бәйләү буенча рәссам. Инде күп еллар сәнгать әсәрләрен бәйлим. Мине Әлмәткә бәйләнгән граффити ясарга дип чакырдылар. Аның яртысын җирле халык белән ясыйбыз. И часть этого граффити мы будем делать, мы уже делаем совместно с жителями Альметьевска. Катика Әлмәттә гомумән Татарстанда беренче тапкыр. Кешеләр һәм калабыз хакында тәэсирләре уңай. Аның шөгыле Әлмәтлеләргә ошар һәм шәһәрне бәйли башларлар дип ышана. Шәһәр халкы өчен ишек алларында мастер-класслар тагын да оештырылачак. Иң якыны 20 һәм 21 августта. Калининградлы рәссам һәм архитектор Кристина Евстигнеева Әлмәт халкын үзе белән бергә талдан әкәм-төкәм мөрергә чакыра. Мастер-класс Тельман урамы 51 адресы буенча узачак. 5 еллык алтын алмалар турында әкият паблик арт программасы Татнефть компаниясының проекты. Аның кысаларында 2 атнадан биредә кайгыртуга багышланган яңа мурал барлыкка киләчәк. Әлмәт спортчысы грек-рим көрәше буенча халыкара турнирда бронза яулады. Ингушетия Республикасы Назрань шәһәрендә 21 яшькә кадәрге яшүсмерләр арасында Россия герое Алихан Калимов истәлегенә халыкара турнир узды. Әлмәт спортчысы Олимпия резервы спорт мәктәбе шәкерте Ильяс Зинуров 67 килограммга кадәр авырлык категориясендә бронза медаль яулады.
Әлегә шулар, мин Лина Хәсәншин һәм монтаж операторы Оля Берамалова сезнең белән сау булашабыз, исән-имин булыгыз.